Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген чәршәмбе, димәк эфирда уенагыз гармуннар тапшыруы. Һәм бүген бездә эксклюзив чыгарылыш. Әйе, кадерле тамашачылар, халыкчан тапшыруны Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә яратып карыйлар. Моңарчы журналистлар аягы басмаган җирләргә дә нәкъ менә безнең тапшыруның иҗат төркемен кертәләр. Уенагыз гармуннар тапшыру алдында ябык ишекләр дә ачыла. Озын сүзнең кыскасы, тизрәк үз күзләребез белән күрик. Шахталарга син төшәрсең, җырлап күмер кисәрсең. Әгәр мине бик сагынсаң, бик саргайсаң, нишләрсең? Шахта. Гармунчылар иң яраткан башкара торган көй. Бу җырда 20нче гасыр башындагы татар тормышы сүрәтләнә. Әйе, бу җырда сөйгән ялларын чит җирләргә акча эшләргә дип җибәргән татар хатын-кызларының изгәләнүе чагыла. Инкыйлабка кадәр бик күп татарлар Донбасста, Кузбасста, Урал, Караганда якларында күмер чапкан. Биргә алар бәхет эзләргә дип киткәннәр. Ә ул бәхетне аларында тапканнар микән? Бәхет эзләүчеләрнең төп юанышы ул гармун булган. Кадерле дуслар, хәзерге вакытта без Свердлов өлкәсенең Березовский шәһәрендә, Березовский руднигында, ягъни монда алтын табучылар эшли. Без 512 метр тирәнлектә. Мондагы эшчеләр ничек яшәп ята икән? Моны без хәзер белербез. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар юк дип җырланса да, юллар бар икән бит. Березовский рудниги Уралның иң борынгы файдалы казылмалар чыгару буенча тау сәнәгате предприятиесе. Аның тарихы 1745 елдан башлана. Березово алтын рудасы ятмасы 275 ел дәвамында дәүләтне кыйммәтле чимал белән тәэмин итә һәм дөньяда иң озак эшләүче рудник булып тора. Монда татар алтыны табыла. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Березовский руда идарәсе җитәкчесе үзебезнең татар егете Фәрит Минәхмәт улы Нәбиуллин. Березово рудниги бүгенге көнгә кадәр яңа катламнарны эшкәртә, кыйммәтле металлар чыгаруда һәм баетуда алдынгы технологияләрне кертә. Казу эшләре 712 метр тирәнлектә башкарыла, ә җир асты юлларының озынлыгы 25 чакрым. Бу галенит атала алтынның юлдашы. Менә бөтен ялтырлар. Тотып карыйм әле, менә күрсәтик әле тамашачыларыбызга. Кызык. Рәүлә абый, менә сезнең эшегез катлаулы инде беләбез, әймәм, авыр хезмәт. Тик менә нәрсә сезне шушы эшкә алып килде? Бу эшкәме? Әйе. Иптәшләр чакырдылар дип әйтергә кирәк. Әйбәт эш, әйбәт зарплата, квартира булачак. Шуңа күрә риза булдым.
Biz тапшыру башында әйткән идек, әймем, 20 гасыр башында, дип әйтегенә тарихка күз салсак, менә шулай шахтага киткән кешеләрне бәхет эзләп китүчеләр дип атаганнар. Димәк, инде сез бу исемлеккә керәсез. Бәлки шулай да. Бәхетегезне таптыгызмы соң, Равил абый? Таптык. Аллага шөкер. Үйләнештек, мен үйдә салдым, квартирада алдым, 3 балабыз бар. 4 внучкабыз, 2 правнугыбыз бар. Безнең бәхет. Иң зур бәхет, иң зур байлык шушы инде ул. Барысы да җитә безнең. Равил абый, менә сезнең яшьлек елларын, яшьлек еллары түгел, инде монда әйтергә кирәк, бала чагыгызны искә төшерик әле. Сез тумышыгыз белән кайсы яклардан? Саба районы Тенеке авылыннан колхозда 6 балайык без. Мин өлкәне. Әти сугыштан исән-сау кайтты. Ondan soң әни белән өлешкәннәр 47 елга кайткан әти, бабай бер яраланып кайтканда, оннан соң киткәч кайта алмады. Колхоз малае мин. Аңлашылды. Җир белән Җир кешесе. җирдән. Җир кешесе. Анда эшләгәнсез һәм монда тагын да тирәнрәк җиргә килгәнсез инде, әйме? Bizdə авыл баласы ur вакытта һәрберсе дә эшлидер, без барыбыз да эшләдек. Аннан соң инде армия тормышы булгандыр, Оннан соң- армия сафларында хезмәт итү. 68 елны армияга алдылар миндә, Березовскига иде ПВО гаскәрендә хезмәт иттем. 64-тәме, 61-нче Пауресны бәреп төшергән шул безнең шәсе инде. Шунда ondan соң 70-нче елны өйләнештек тә. Әби янә шагына торадыр шул безнең шәстән. Бер кыз белән бик мактадылар да, танышып киткәч шулай да. Мин өлкән бала улга кайтып анда нишлим? Без шулай өйләнештек, үзебезнең тормышны кордык. Һәм биредә калдыгыз Мин инде. монда калдым әйе. Аңлашылды. Тапшырыбызның исеме бит инде уйнагыз гармуннар дип атала. Менә күрәбез, әле безнең бер генә тапшыруда да, чынлап та тамашачылар бу эксклюзив чыгарылышлар дип әйтергә кирәк. Гармунның җир астына төшкәнен күргәнегез булмагандыр. Менә гармун дип әйтәбез бит инде без әймә ул гармун татарының җаны дип тә әйтәләр бездә, гармун татарының һәр йортның бизәге дип тә атыйлар аны. Һәм күрәбез, шахтаның да бизәге гармун булган. Менә сезне кем өйрәтте? Равил абый, сөйләп китегез әле. Әти сугыштан кайтканда Германияны алып кайткан 4-тән берле аккордеон. Башта шунда уйнарга өйрәндем. Теге шикелле, тальян гармон шикелле генә инде. Шулай итеп, аннан соң храм калдып бирделәр. Үзлегемнән, бөтен кешеләрдән дә авылда үзлегемнән өйрәнәләр. Безнең күп малайлар уйныйлар гармонда, авылда. Уйнаучылар күп я. Ишетеп, тыңлап, Ишетеп, тыңлап, шул кичләре мин 7-нче класста укыганда уже нине кичке кызларны, егетләрне биетергә чыга башлаган идем инде. Әле безнең яшьли кызлар ул вакытта уенга чыкмыйлар, уйнагач. Равил абый, яшьлек сагындырамы? Сагынып, ни эшлисең? Сагындыра инде. Сагыныптардан кире кайтмый бит, бар. Сагындыра. Эх, минем бабай әйтәдер, без яшь чагында. Эх, улым, үтте инде гомерләр, үтте, сагынып сорарга, сөйләргә генә калды. Нәрсә турында сөйли икән бабай дип аптырыйдыр булды. Инде яшьлек үткә, үтмәгән бит, менә бара безнең улы кайчанда булса киләчәк картлык турында бер вакытта да башка килмидер. Әти, әниләр, әби бабайлар шулай итеп мәңге яшәрлекләр дип уйлыйдыр. Равил абый, менә без гармун турында сөйләшәбез бит инде. Гармун сезнең өчен ул нәрсә? Сагынгач. Шулай итеп гармунны тотып кайчагында уйныйм инде. Туган яклар сагындыра, туганнар сагындыра. Теге һәр ел кайсам да, теге барыбер теге якыннан телефоннар алышып торабыз атна сайында. Бергә барыбер бер утырмыйбыз, бергә утырмыйбыз тел артында дип әйтәм. Шуңа күрә сагындыралар. Сагынудан. Шушы сагынуларны басар өчен әйтегез әле бер гармун тавышын яңгыратыйк әле.
Собор шәһәрендә яшәүче сеңлекәшкә, кияүгә, племянниклар, племянницаларга күп сәлам. Тенеки авылында яшәүче некәшләргә, Юлбат авылында яшәүче некәшләргә, сеңлекәшләргә барысына зур сәлам. Казанда яшәүче сеңлекәшкә, двоюродныйларга шулай ук күп сәлам тапшырабыз. Саулык, сәламәтлек бар. Күп сәламнәр. Әлбәттә инде безнең телекраннар аша караучы сезнең туганнарыгыз сезне күреп шатланырлар. Равил абый, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшем дә Илнур Хамидуллин. Илнур, брат, сәлам. Мин сине күптән беләм бит инде. Син чын музыкант, чын гармунчы, син бит безнең Казан дәүләт мәдәният институтын бетергән кеше. Менә син гармунчы, син культура кешесе. Ничек син менә монда бу шахтага эләктең? Сөйләле моны шуны. Монда инде 2005 елда без семья белән, гаиләм белән монда күчеп килдек. Чөнки хатын бу якныкы инде. Инде 9 елда эшкә чакырдылар. Шушы Березовский шәһәрендә татар оешмасында. Инде белгәнебезчә, монда бит инде татарлар менә электән килеп, шушы шахталарда эшләгәннәр. Һәм шуның өчен шахта белән без бик нык бәйләнештә. Гел безнең бөтен концертларыбыз, ниләребез, менә мероприятияларыбыз шушы шахта белән бергә бара инде. Менә нәрсә булса да, Фәрит абый, менә безнең монда директорыбыз инде менә гел бәйләнештә торабыз. Шушы шахтада эшләгән кешеләр дә безнең коллективларда йөриләр бит инде. Бәйләнеш шушы инде. Димәк, сирәк вакытында да менә шул шахтага төшеп, берәр вакыт гармун тавышын ишетеп була. Бик тырышырга кирәк инде, чөнки монда гел эш бара. Аларны борчып йөрисе дә килми, дөресен әйткәндә, бик сирәк кенә булса гына инде. Шулай. Менә үзегез, менә бу гармунга ничек килдегез сез? Менә сезнең гаиләдә әти, әни, бабаймы, кемдер уйнаганмысың, шуны тыңлап? Гаиләдә геннар дип әйтик инде, музыкальный бар. Инде шуннан видимо килгән миңа бу кичкенәдән. Мин белгәнемчә менә садиктан уже башладым, үземне белә башлагач уйный башлаган идем. Шулай дәвам иттем. Инде аннан соң мәктәптән соң укырга кереп, Арчада беренче уку йорты Арча пед колледжында музыкаль факультетін бик зур белемем анда шунда алып, аннары шул теләк белән тагын институт культурага кереп, Аллага шөкер бетереп чыгып, менә хәзерге көндә шунда Березовский шәһәр. Менә син гармунчы, беләм, хатын сезнең тоже менә культура сферасында эшли бит. Балалар ничек музыкага тарталар? Балалар менә олы кызым җыр буенча бик теләге зур, җырлый, булдыра, молодец, телне дә беләләр. Урыс арасында яшәсәләр дә инде монда бит инде бу Татарстан түгел, монда шуңа балаларын татарча аңлыйлар, беләләр. Әле калганнары кичкенә, тагын 2 балам, алары кичкенәрәк әле. Тора баралар да өйрәнерләр дип уйлап, Алла бирсә. Илнур, сезгә бик зур рәхмәт һәм безнең тамашачыларга берәр нәрсә менә шунда 512 метр бит без инде без аста менә торабыз. Менә шунда гармун тавышыны безнең тамашачыларга яңгырга тыгыз әле. Бик зур рәхмәт, афарин Илнур. Шахтада ир-атлар гына түгел, менә шундый гүзәл хатын-кызлар да эшли. Хатын-кыз кулы дигән җирдә һәр вакыт гөлләр үсә, хәтта җир астында да. Тәрәз төбем минем берничә
Алтын ярраны гүлүсе, ол ярранар кеби қалсуларна, дағыр кейіп сені көрдіше. Ол ярранар кеби қалсуларна, дағыр кейіп сені көрдіше. Yanlarmağına kilseydi, süyem seni bağırım deseydi, Ozapılanan iride kişilerin, eytelimse yürek sırların. Ozapılanan iride kişilerin, eytelimse yürek sırların. Ay, aferin, aferin Rayla apa. Şunday matur işler başkarıp ettiniz. Oy, aferin. Мен қалсам, біздің тамашашыларыбыз сізге рәхәтләнеп алқышлағандар. Бик матур işler başkarıp ettiniz. Ярангүл деп атала bu. Білесізме, міне біз мұнда 512 метр тирәнлікке түштік. Һәм мені ең ғажапландырганы нәрсе болды. Мұнда гүлләр, чәчәкләр үсә, яран гүлләр үсә дип әйтсәк була име. Ничек шулай булдырып була икән ул Райла апа? Моның ниндидер технологиясы бармысын? Яратып эшләргә кирәк. Менә үзегезнең вазифагыз турында сөйләп китегез әле. Сез хатын-кыз. Менә ирләр эшли торган җир бит инде бу. Әймәк безнең күз алдыбызга гел шулай килеп баса иде инде бу китаплардан да, төрле әсәрләрдә укыганда да инде. Сез менә биредә әлеге шахтада нәрсә эшлисез? Мен 15 ел уже шахтада эшлим. Менә хәзер башта ирләр белән эшләп йөрдем. Дробильщик булып. Аннан күсерделәр мине нигә хатын-кызлар янына. Хәзер сушильщик концентраты. Бу бит инде физик яктан бик нык булуны таләп итәдер әйме. Авыр эштер, авыр хезмәттер бу әйме. Ой, ну яраткас, эшне яраткас. Сизелми. Яратып эшлисез дип әйтегез сез. Нәрсә китерде сезне шулай да менә монда бирегә? Беләмчә сез бит инде туган җирегез сезнең Башкортстан. Башкортстаннан Корайдыл районыннан. Мен уже монда Ничек итеп Свердлов өлкәсенә, Березовский шәһәренә килдегез? 36 ел уже минем килгәнем монда. Төрле җирдә эшләргә туры килде. Конфетныйда да эшләдем, чистаерда да эшләдем, пасрак җирдә дә эшлим. Ну, язмышлардан язмыш юк. Кая ташлый инде беләсең әйме. Райла апа, тик әйтергә кирәк, менә кайда гына эшләсәгез дә, кем булып эшләсәгез дә әйме. Гармун һәр вакыт сезнең белән бергә булган шулай бит. Ул минем йөрәгем. Кайбер вакыт авылны сагынасың, алып уйныйсың. Кайбер вакыт туганнарны сагынасың. Ну, төрле шак була. Туганнарыгыз Корайдылда инде. Корайдылда. Төрле шак була. Сакырсалар кунакка барасың, туйларга. Туган көннәргә анда уйныйм. Анда ирләрдә җиңелрәк кәнештә уйнарга. Юк, менә эш урыныгызда гармунда уйнарга вакыт буладыр име? Юк, эштә ярамый гармун уйнарга. Эштән соң өйдә генә. Ничә яшьтә менә беренче тапкыр кулыгызга гармунны алдыгыз? Хәтерлисезме ул вакытны? Где-то бер 12 яшьләр, наверное, булгандыр. Мен мансага барып уйнарга тырыша идем. Димәк, сезне бер кеше менә теге утыртып, әйтәле менә булай утыр, менә булай өйрән дип алай итеп өйрәтүче. Өйрәтүче булмады. Без Искиткеч. Райла апа, инде менә без сөйләшүбез азаганда, миңа калса әле шахтада берәүнең дә рәхәтләнеп биегәне булмагандыр. Менә мин биеп алыйм әле. Сез миңа матур берәр ки уйнап күрсәтерсез. Тавышыгыз да матур, үзегез дә матур. Райла апа, сезгә бары тик уңышлар телибез. Менә шундый эшчән, матур, батыр татар хатыннары күбрәк булсын. Рәхмәт сезгә күп итеп.
Уйнагыз гармуннар тапшыруының дәвамын сез иртәгә иртәнге сәгать 9:35 минутта Россия 1 телеканалында карый аласыз. Бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.